20-22 март көннәрендә Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты татар авыллары Бөтен Россия иҗтимагый оешмасы белән бергә 4-нче Бөтен Россия татар авыллары эшкуарлары җыенын уздырдылар. Россия Федерациясеннән 30-дан артык төбәктән татар авыллары эшкуарларының кече бизнес, фермерлык хуҗалыклары вәкилләре 500 кеше катнашты. Алар арасында Самара өлкәсе эшкуарлары да бар иде. Барысы 20-дән артык делегат. Алар Самара һәм Пухсня шәһәрләреннән, Гали, Камышлы һәм Иске Мәшәле авылларыннан. 20 мартта Казан милли мәдәният үзәгендә эшкуарлар өчен көндезге 2-дән башлап семинар уку оештырылды. Әлеге семинарда авыл хуҗалыгы эшчәнлегенә, субъектларга кагылышлы җир һәм салымнар турындагы законнар системасындагы үзгәрешләр, федерация һәм республика грантлары, программалар, субсидиялар, дәүләт ярдәме турында мәгълүмат бирү каралган иде. Кичке 6-да делегатлар Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында «Авыл кызы» 2-нче Бөтен Россия конкурсы финалында тамаша булып, милли рухта ял итте. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты, татар авыллары Бөтен Россия иҗтимагый оешмасы, Сөембикә журналы тарафыннан оештырылган «Авыл кызының» финалына үткән һәр кызны җиңүче дип атарга була. Чөнки алар үз төбәкләренә сайлап алу сынауларын узып Казанга җыелды. Шуңа күрә финалда жюрига алар арасыннан иң гүзәл һәм иң уңган авыл кызын билгеләү һич тә җиңел булмады. Бәйгенең һәр биремен җиренә җиткереп башкарган, берсеннән-берсе матур милли күлмәкләргә киенгән калфаклы кызлар үзләренең иҗади сәләте белән жюрины әсир итте. Финалда катнашкан кызларның барысы истәлекле бүләкләр белән, җиңүче дипломнары белән бүләкләнде. Башкортстаннан килгән татар кызы Эльвира Ракипова гран-прига лаек булды. Казаннан дуслык сайты администраторлары Гөлфия Каримова һәм Венер Нурмөхәмитов.